Халық саны якынлашкан сайын Башкортстанның көнбатышында яшәүчеләрне туган телен, башкорт теленең төньяк көнбатыш диалекты дип атыйлар. Социаль челтәрдә бу пропаганда аеручанлык сизелә. Моңарчы Башкортстанның көнбатышында яшәүчеләрне татарлар саныйлар. Хәзер алар һәм татарча чиста татарча сөйләшәләр иде. Менә бу тенденцияга лингвистлар нинди аңлатма бирә? Исәнмесез, Айгат әфәнде. Бу мәсьәлә безнең өчен, татар лингвистлары өчен инде чынлыкта күптән хәл ителгән мәсьәлә. Күптән хәл ителгән дигән мәсьәләне мин дә чын мәгънәсендә, туры мәгънәсендә әйтәм, чөнки бу мәсьәлә 19-нчы гасырда хәл ителгән принципта. Менә һәм бу мәсьәләгә үзенең фикерләрен әйтүче галимнәр, беренче галимнәр, рус галимнәре, тюркологлар булалар. Менә 18-нчы, 19-нчы гасырда фәнни даирәдә барлыкка килә фәнни бәхәсләр. Аның асылы нәрсәдә гыйбарәт була? Типтәр бабыл катламына яки сословиесына кайсы этник төркемнәр кертелә дигән бәхәс күтәрелә. Игътибар итегез. Монда аларның катлам булулары, типтәрнең башкортның катлам булулары бернинди шик астына алынмый. Алар кирсенчә бәхәс бара, типтәрләр составында кайсы халык күбрәк микән дигән бәхәскә чыга. Бу мәсьәлә буенча заманында Петр Рыжков, Павел Небольсин, Петр Кеппин кебек галимнәр үзләренең фикерләрен әйтәләр һәм алар бөтенесе дә менә бу составта булар арасында татарлар күпчелекне тәшкил итәләр дигән фикергә килделәр. 1881 елда Александр Григорьевич Бессонов дигән шулай рус галиме, тюрколог, лингвист, тагындан җентекләбрәк җавап бирә. Ул анда өйрәнеп сөйләшне әйтә. Татарлар арасында, типтәрләр арасында иң зур күпчелекне татарлар алып торалар дигән сүз әйтә. Игътибар итсәгез, менә бу катламның, бу типтәр һәм башкортның социаль катлам икәнлегенә аларның берсенең дә шиге булмый. Алар просто сөйләшәләр. Бу катламга кайсы милләт халыклары күбрәк керә микән дип. Һәм менә Бессонов беренчеләрдән булып, менә шушы әйберне нигезли исбатлый. Аннан соң 1897-98 елларда шушы территорияларда икенче бер рус тюркологы, телче Николай Катанов була. Ул 3 ай буе анда яши дә, җирле халыклар телен нигезләп өйрәнә һәм шуннан соң өйрәнгәннән соң шундый фикергә килә. Шунда Уфа губернасындагы ике сөйләшкә аерып карарга кирәк. Аның берсе Уфа губернасының көнчыгышында яшәгән сөйләш, ул менә башкорт сөйләме. Чын мәгънәсендәге этник башкорт сөйләме. Менә ул губернаның көнбатыш өлешендәге сөйләмне һичшиксез татар сөйләме дип карарга кирәк дигән фикерне әйтә. Аннан соң инде бу фикер буенча безнең татар галиме дә ул вакытта Казан император университетының галиме Галимҗан Әхмәров үзенең фикерен әйтә. Ул карап чыгып материалларны өйрәнә, бик архив материалларын өйрәнеп чыкканнан соң шулай архив документлары белән исбатлап, монда яшәүче халыкның татарлар икәнлеген исбатлый. Инде безнең күнгәрәк килсәк, бик яхшы монографияны эшләп чыгарды 1884 елда безнең тюркологыбыз Дөрия Бәйрәмовна Рамазанова. Рамазановның как раз менә шушы татар Башкортстан таралган татар сөйләшләре буенча хезмәте басылып чыкты. Ул хезмәтне без яңадан бастырып чыгарга җыенабыз һәм аны без сезнең татар реформаша Антондан мәгълүмат биреп китербез ныгытыбрак. Ул анда әйтә, менә шушы һичшиксез монда Башкортстанда таралган татар сөйләшләре ул ике төркемгә бүлеп карый. Көнбатыш диалектка, ягъни Мишәр диалектына кергән сөйләмнәргә аерып карый һәм урта диалектка сөйләмнәргә аерып карый. Ләкин сөйләмнәргә аерып карауына бер хәл, Дөрия апаның бик тә әһәмиятле дип әйтик инде эшенең өлеше дип әйтик инде, ул архив материаллары белән раслыймына. Тел материаллары белән генә түгел. Менә бу вакытта тарихчылар да аны кергән булыр бу вакытта. Менә Дөрия апа кереп, менә шушы архивта утырып, кайсы авылларның, кайсы вакытта, ничек килеп күчергәннәр, нинди документлар сакланган турында, шушы документлар белән нигезләп, тел материалларын берләштереп, бергәләп карап, монда яшәгән халык татарларның чынлап татарлар икәнлекләрен аерып чыгара. Һәм инде без бүгенге көндә әйтәбез, территорияда яшәүче әйткәнемчә ике диалект аерыла торган сөйләш вәкилләре яши. Аның берсе бүгенге көндә көнбатыш диалектка аерып торган ул Байкыбаш дигән сөйләш һәм Стәрлетамак сөйләш. Инде урта диалект сөйләшләренә килсәк, иң зур таралган сөйләш бу территорияда Минзәлә сөйләше. Минзәлә сөйләше ул менә шушы Татарстанның
Künçüğüş rayonların, Başkırstan'ın künbatış rayonların. Hem mine Dünya künbatış diyalektigen söz vaqtında söylegen vaqtda başka kollegalarımız alar. Mine şu Minzele Siyaşın kızılında tağırda indi. Minzele Siyaşı vakilleri bugün günde en köp Tatar Siyaşları arasında en zor Siyaş. Bu Siyaş'ta Siyaşçılar bik köp. Yakın şahsının türlü vaqtlardagi ma'lumotlarga qaraganda, alarning hali birazını korrektorovkada bo'lgan ekan, million yarımdan artıq kishi Minzele Siyaşında Siyaşı. Bundan dıştagın demek Başkırstanda var bir Siyaşı, Zlatavuz Siyaşı, Kurmantay Siyaşı, Tepekey, Turbaslı, Uşalı hem Kreşin Siyaşı'nın, Tubenkam Kreşin Siyaşı'nın Bakalı Uranşalığı Siyaşı'da taralgan materiallar. Mine bu dünya patımda başka da, bizning anapdagi olda aytib ketgan Rus türkologlarından başka da bu territoriyaga ekspedisiyalar bir köp bo'ladi. 50-nji yıllarda bu territoriyani öğrenip çığa 50-nji 4-nji yıldan başlap 60-nji yıllar başına qatlı birinci taqir ekspedisiyaga çığa bizning tanıgan diyalektologimiz Leyla Tahir'in Mahmutoviç yetakçiliginde ekspedisiyalar ötkazildi. Gümmen alganda bilasizmi bizning diyalektologlar üçün oldan aytib ketkenim bu mesele bizning üçün turmaydi. Bugün bu bizning üçün hal etilgan mesele. Hamda bu tiradagi bu diyalekt Siyaş tirasında bargan bahaslar alar lingvistika tirasındagi Rusça aytkanda okolo-lingvistik, okolo-filologik bahaslar. Bu meselelerni qaramagan, bu meseleler bilan qiziqsinmagan, bu meselelerin işine kirmegen kishilar negizda ko'taradi meseleler. Bizning diyalektologlarimiz 50-nji yillardan boshlab 80-nji yillar oxirina qatli Tatar Siyaşlarin Rossiyada taralgan, Boshqirdistonda tugul umuman, Rossiyada taralgan Tatar Siyaşlarin orqalığa buyga yürüp çıkıp o vaqtda biz onu aytdıq, 50-60-nji yillarda alar ko'pincha yurganlar, yo'llar yo'q, otlarga o'tirib, poputkalar bilan nima yurganlar. 838 turak punktni yürüp öğrenip çıktılar. Mana şunun öğrenim neticesi olarak barlıqqa kele bizning Tatar Siyaşlarının atlısı, Tatar Siyaşlarının atlısı tüzüldü. Bu Türkiye halkları arasında umuman birinci bulup tüzülge erişildi. 89-nji yılda oldu bizning әзерленіп. Bunda bu Siyaşlar, bu kartalarda bizning her bir avaz Siyaşı, her bir avazı, her bir grammatik görünüşü, ko'pchilik leksikonda kiritilib bo'lmayapti. Ko'pchiligi mana shu atlasda shog'ilish topgan. Ya'ni даже biz qaraymiz, bir A ovozini olib qaraymiz. Tatar tilida ovozning bir necha varianti bor. Aning irinlashgan varianti bor, aning oshiq etib aytilishli varianti bor. Masalan, Mishar dialektida ular biz irinlashtirib aytamiz, unda qizim tarlari. Masalan, Mishar dialektida ular ana oshiq etib aytadi, rus variantini yaqinroq bazına. A deb aytadi. Bu burungi turkichilik, burungi turk tilidan kelgan A ovozining mana shu oshiq aytilishi turk tilidan kelgan. Bar bizning tag'inani qaydadir irinlashuv azroq, qaydadir kuchliroq, bololar deb aytib, pololar deb aytib variantda bor. Sibir tatarlarida masalan ovozning tag'inda kuchliroq irinlashuv uchraydi. Masalan, Perm tatarlari, Bag'dod tatarlari söylashimda ovozini ikki variantida chiqarib, unda irinlashtirib, qaysi so'zlarda irinlashtirib aytiladi, qaysi so'zlarda oshiq variantda aytiladi. Mana shu har bir ovulda nechik aytilar, shuni bizning diyalektologlarimiz, ular ko'p kishilar bo'lmaydi, 7-8 kishi bütün Rossiyada ve Tatar Siyaşları her birisinin avaz kuruluşlarının her birisini öğrenip çıkıp şunu bir atlas barqa getirirler. Обложку еще раз покажи. Demek bizning Boshqirdistonning dunyo kunbatışında Tatar tilini söyleşi bilmeydi. Boshqirdistonda Tatar tilini söyleşi. Men sizga beraman, bilasizmi, mesela men bar karta. Men spesial yasalgan jurnalistlar uchun deb karta, anda ko'rsatilgan Tatariston ham Boshqirdiston. Mana bu Siyaşların taralishi. Agarda biz kartaga ko'z solamiz ekan, kartanın yartısı, Boshqirdistonning yartısı o Tatar Siyaşlarından turadi. Demek şunlukta Boshqirdistonning kunbatışında Tatar tilinde söyleşi. Даже men sizga даже Vladimir Trimen tag'in üstəmə ravishda. Ko'pgina olimlar, mana bu tekshirgan olimlar, что rus olimlarda shu, bizning Tatar olimlarda shu fikrni aytadilar. Bu fikrni hatto boshqa olimlar da aytadilar. Masalan, Ahnaf Yo'ldashev bu turda aytadi. Ana fikrlarni Nag'im Ishbulatov, Talas G'aripov kabi mana boshqa olimlar da bunda taralgan Siyaşlar, ular hech kimda boshqa so'zlamlarga qaramaylar, Tatar Siyaşlarına qaralar degan fikrni aytadilar. Ham tag'in bir narsani ostiqlab aytadilar. Mana bu yerda taralgan Siyaş, Tatar tilining boshqa Siyaşlarına qaraganda da adabiy tilga da eng yaqin Siyaş deb aytasizlar ekan. Siz ona gidersiz. Bugungi kunda anda o'z bo'lgan o'zgarishliklar ular bir ko'p tugul. Ular shu qadar zo'r rol o'ynamaylar. Ular Tatar tilining adabiy tilidan Minzele Siyaşı bo'lganda Tatar tilining adabiy tillaridan eng yaqin Siyaşlardan birisi. Ama şimdi da Boshqirt tilinin dünya kunbatışı diyalekti var mı? İli uylab chiqqani bilmi? Men so'rovga javob berdim bitinde. Biz aytamiz, anda birinde dünya kunbatışı diyalekti yo'q, anda taralgan bizning Tatar tilining Minzele Siyaşı deymiz.
Ну, демек, менә башкорт теленнән татар теле ничек аерылу мисаллар китерә аласызмы? Білесің, әйдәк бұл шағында мұна мұяптан қарай бұзанда. Не үшін қайсы тіл жағынан, қайсы өзіншеліктеріне башқұрт тілі өзіншеліктері деп қарылар. Қайбір башқұрт ғалымдары, алар бек көп түгіл. Бұл мәселеде фикірлер еткен ғалымдар. Алардың фикірлері бойынша, мәселен, Қазан Минзелі сөйлешіне хас the interdental the ауызы бар деп етілер. Башқұрт тілінікі білен шағыштырып қарылар шыны. Ләкин мында бір ебін етілі керек. Мына бұл интердентал the ауызы, ол біздің Минзелі сөйлешінде ғана шығамын. Біз әгерде аның мисалдарын қарай башысақ, ол біздің 50-60 жылларда, 70 жылларда жиып алған экспедиция материалдарында бұзды ауазының Қазан артындағы сөйлешерді, Шулық Балташ жағында, Тау жағында, Камытамағы сөйлешінде де, Мамадыр сөйлешінде де, әлі аларының қойсы бірлерінде ол қазірде айырым бір сөздерді ұшырап кете, аны кішілер өздері сезмейді қалалар, шуша ебінетеді. Яғни бұл сөйлеш біздің диалектологтардың шондай фикірі бар. Қазан ханлығы шырымдағы әдеби тілінің нормасы болған дейді. Һәм аны тагын бер әйбергә игътибар итәргә кирәк. Менә бу башкорт телендәге з белән Минзеле сөйләшендәге з-ның ясалу ысулында аермалар бар. Алар бераз гына ике төрле характердагы авазлар. Менә монысы бер үзенчәлек булды, димме? Икенчесе үзенчәлек, алар әйтәләр менә бу бездәге әдәби телдәге ый һәм и куллану бармый. Минзеле сөйләшендә бармайым, кайтмайым варианты кулланыла. Менә бу ай дифтонг дип әйтелгән, ул гомумән алганда татар теленең урта диалектларының бөтен сөйләшләрендә диярлек очрый. Һәм ул шулай безнең иске татар әдәби теленең нормасы булган. Менә инде безнең үзебезнең әдәби телебез барлыкка килгәчтен, әдәби тел гомумән алганда күп вариантларны кабул итми. Әдәби телдә булырга тиеш бер генә вариант. Мәсәлән, инфинитивның бар арга эргә формасы барырга. Татар теленең урта диалект сөйләшләрендә карасак, бармага мәгә, бармага, бармалы, кайтмалы, асы, әсе, мамә вариантлары тагын бик күп төрле экзотик вариантларда очрарга мөмкин. Ләкин әдәби тел алып калып берсен генә, чөнки әдәби телдә кешеләр бер-берсен аңлашылсын өчен әдәби тел булырга тиеш нормага салынган бер күп төрле вариант булмаска тиеш. Шуңа күрә әдәби телне сайлаган вакытта ай варианты просто төшеп кала. Шуңа күрә бер генә вариант сайдылар. Телдә ике вариант тоткан була. Әгәр дә халык җырларын игътибар итсәк, халык җырларын тыңлаган вакытта менә ул май вариантлары бүгенге көндә дә бик шагыла җырларда җырлаган вакытта. Шуңа күрә бу үзенчәлекне дә без берничек тә башкорт теленең үзенчәлеге дип әйтәбез. Ә инде шагыштырып карыйбыз икән, ул чагында башкорт теленең нинди үзенчәлекләре башкорт теленнән булган икән, башкорт теленең төп үзенчәлекләре каясы Минзеледә. Кая ул мәсәлән ш урынына с әйтү, шакыр-сакыр дип әйтү, яки ж урынына й әйтү. Мәсәлән, Минзеле диалекты ул урта диалектның сөйләшләренә җылаштыру хас. Без сөйләгәндә җигит дибез, име нәрсәдә җигит, нәрсә инде җир дибез, юкмаса җир әдәби телдә нәрсә бар тагын сүз хәдискә төшә. Җигит, җыгылма, менә җыла, шушындый сүзләрдә бөтенсендә кайда без кыска ел белән әйтәбез, йот белән кулланабыз, анда бөтен җирдә дә җылаштыру күзәтелә. Башкорт телендә киресенчә, анда ж урынына йот кулланыла башлый. Монысы икенче күзлемеш. Икенчедән башкорт теленең тагын бер кызыклы авазы бар, с авазы бар. Татар телендә ул бөтенләй кулланылмый. Шул ук ж урынына аерым бер сүзләрдә ж кулланыла башкорт телендә. Татар телендә бу бөтенләй күзәтелмәй. Или мәсәлән башкорт телендәге күплек кушымчасы ларлар урынына без әдәби телдә ларлар дип әйтәбез, ягъни кошлар. Ә башкорт телендә кыштар, дустар. Менә бу үзенчәлекләр. Менә бу күз алдында булган иң күреп тора торган күренешләрне санап киттем. Балар берсе дә Минзеле сөйләшенә кирмәгәндә. Димәк, башка әле даже бу дип әйтергә кирәк. Менә Минзеле сөйләшеннән соң диякка бара, башкортстанның көнчыгышына таба сүзләр безнең бер сөйләшеп китә. Агызның урталыгына таба күчә, димме? Бер сөйләшү географик тапрагында. Бер сөйләшү уже Минзеле сөйләшеннән соң башлана. Анда менә бу хәтта Минзеле сөйләшендәге зада юк. Ай әйдә юганда, анда башка төрле вариант китә. Әдәби телгә якын вариант китә. Башкорт теленә якынрак булган сайын шигырьгә тиешли, әгәр дә ул ни булган булса, ассимиляция булган булса, башкортлар әйтмешли, андагы башкортлар нигә әйләнгән булсалар, ассимиляция нәтиҗәсендә дә татарлардан татарга әйләнгән булсалар, ул шушы күренешләр битендә логик рәвештә тезелеп барырга тиешләр иде. Андый күренешне без күзәтмибез берничек тә. Шул
Amine umumen edebi til derecesine jitkirge tutuluyor diyalektin o tilge yazıyan kitabı mı? Şimdi umumen Manda surauny biraz gana men başka şaraplarga garatar edim. İki edebi til bula alamam ben degen söz. Siz aytasınız men ozganda diktant kabaylar başta aytasınız kele. Var milli til. Tatar milli tili var başta. Nasyonal yazık deb aytабыз, değil mi? Ул тура үзенең аның аерым элементлары бар. Аның бер элементы эдәби тил, аның иченә керә диалектлар, аның иченә керә төрле жаргоннар, арго сүзләр, социаль диалектлар, һәм башка керә. Шулар бөтенесе. Алар бөтенесе бергә барлыгы китәләр бер системаны, тил системасын. Ул милли тил дип атала. Моннан тыш эдәби тил үзе формалаша диалектлар нигезендә. Ягъни эдәби телне алар максимальны шушы телдә аралашучы бүтән кешеләргә дә аңлаешлы булсын өчен файдаланалар. Без төрле диалект вәкилләре без үзара аралашкан вакытта безнең булырга тиеш без матбугат телебез, телевидение телебез, әдәбият, матур әдәбият телебез, мәктәпләрдә укыту теле, сөйләшләр күп, төрлесендә төрле вариант бар. Әдәби тел бүтәнесенә дә аңлатыла торган, нормага сала торган, журналистлар, язучылар, галимнәр тарафыннан эшкәртелгән тел һәм ул бүтән диалектлар ичендә берәү була. Бүтән диалект вәкилләре аңласыннар өчен. Ике зонга китерегез хәзер. Башкасында ике әдәби тел бар хакил. Кайсында алар язылып тиш бар? Ике әдәби тел белән бергә файдалана. Бер тел, алар әйткәнчә, башка теле ике әдәби тел. Бу бит инде бернинди мантыкка сыймый килеп чыга бу ишарәттә. Шуңа күрә дә. Диалектларның аларның үзләренең урыннары бар. Алар безнең туган телебез, ул безнең диалектлар табигый хәрәкәттәге телләр. Аларда кирәк. Алар әдәби телне байтып торалар. Аннан соң алар безнең шим мәгънәсендә әти бабаларыбыз, Ирак бабаларыбыз сөйләшкән тел. Без аны шулай сакларга тиешбез. Диалектларга безнең мөнәсәбәтебез беренче кискәр түгел. Алар без күп очракта бүгенге көндә әдәби телебезне диалектлардан сүзләр алып байтып торабыз. Ләкин инде ул әдәби тел. Аннан соң әдәби тел белән диалект арасындагы төп аерманың берсе нәрсәдә? Әдәби телнең бар язма формасы. Диалектның язма формасы гомумән алганда юк. Чөнки язма форма әдәби телдә генә була, бөтен кеше дә бер төрле язарга тиеш, бер төрле аңлашырга тиеш. Безнең арада төрле аңлашылмаушылыклар булмаска тиеш. Без алга китерегез, biz договор төзедек. Монда язылган именно договорда киңәшмәдә берсе язылган низәләр сөйләшендә, икенчесе берсе язылган именно монда ничек үтәрешен күзалдан китереп булмый. Төрле катлаулыклар китереп чыга. Шуңа күрә дә барлыкка китергән бер дәм әдәби тел. Бер телдә ике әдәби тел дигән ел нонсенс. Русларда бармы рус телендә шундый диалектларны белүсен? Әлбәттә, менә рус телендә генә түгел. Гомумән алганда бер генә телдә ул бер генә монолит тел була алмый. Монолит тел, ягъни бер генә кавымнан, бер генә халыктан формалашкан тел гомумән алганда була алмый. Мәсәлән, әгәр француз телен алып карасак, аның 20 диалекты бар. Бик яхшы яшиләр. Но әле монысы да күп түгел, монысы да шаккатырга эшкәл түгел. Немец телендә бар 100-гә якын диалект. Ну, без әгәр дә күз алдына китерәбез, немец теленең таралышы дөнья чигендә, ул бит Германиядә генә түгел, Швейцария, Австрия, Голландиядә, Франциядә бар шундый ниләр провинциялар немец теле белән бәйле. Аларның диалектларының күплеге дә шундан гаҗәп түгел. Рус телендә нәшә шундый хәл. Бар А көйүче сөйләшләр, бар Г көйүче сөйләшләр, бар О көйүче. Мәсәлән, безнең Идел буенда яшәүче руслар, аларның сөйләшенә хас олаштырып сөйләштер. Көчле О дип әйтү. Я пойду. Бу өлкән буынның сөйләшендә әлбәттә. Бүгенге яшьләр сөйләшендә күп булмаса. Сибирдәге рус сөйләшләрендә анда бөтенләй икенче интонация, мәскәүләрнең үзләренең интонациясе башка төрле. Авазын әйтелеше мәскәүләрнең ачык әйтелә, ул үзенә күрә бер үзенчәлек. Шуңа күрә диалектларның булуы, яшәүе ул нормаль күренеш. Алар яшәргә булырга тиешләр. Әлбәттә, ул үзенең чын мәгънәсендә әйткәнемчә инде ерак бабаларыбызның теле.